Сәламәтлек 5 еллык саларында политехник техникум студентлары үзләренең спорт залында ГТО нормативлары тапшырды. Шараны Мөслим районы буенча ГТО администраторы Расил Фаттахов ачты һәм нормативларны тапшыру кагыйдәләре белән таныштырды. Студентлар инде бик әзерләнеп килгәннәр. Алар бүген тапшыралар. Турникта күтәрелү, зонныкка сикерү, пресска, поднимание тулы эшләп алалар. Һәм челночный бег, 6 норматив барлыгы тапшырачаклар. Аларның результатларын без яңадан системага, ГТО системасына кертеп, аларга бронза, серебро һәм золотой знаклар әгәр дә үтәсәләр, кайтачак. Ничә эштә булуына карамастан, һәр кеше хәрәкәт активлыгын яшәеш кагыйдәсе итеп алса, һәммәбез дә сәламәт булыр. ГТО проекты шуңа өйрәтә. Бу инде безнең ел нәтиҗәсендә әзерлекнең күрсәтәбез. Бу күнегүләрне дәрес вакытында һәр вакытта инде язда, көздә, кышта тапшыралар алар. Елга берничә мәртә яз тапшыралар һәм кыш тапшыралар һәм көз көне дә укырга кергәчләр. Техникум студентлары ГТОның 6 төре буенча үзләренең көчен сынады. Һәрберсе сынауларның җитдилеген аңлап алдан әзерләнгән. Бүген политехникум спорт залында ГТО нормативлары эзләп әйтәбез. Бүген безнең сикерү, наклон, вперед, отжимание безгә бик җиңел бирелмәй инде. Бу нормативларны без инде мәктәптә биргән идек. Мин Михайловка мәктәбендә укыдым. Безнең укытучы Исур Илкамович иде. Ул безне нык тырыштырды инде, нык эшләттерде. Хәзер ГТОларны бирергә инде мин бик тырышып бирәм. Нормативларны уңышлы тапшырган яшьләргә Мөслим районы ГТО тестлары үзәгенең грамоталары тапшырылды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.